Исәмесез эфирда адымнар тапшыруы, студияда Айза Шаймарданов бүгінгі чарылышта. Илнең көчен халкыбызның бердәмлеген тасвирлаучы чара. Җиңүче бабаларыбыз хөрмәтенә бер сафта, бер сулышта. Монда 181 кеше безнең авылдан үлеп калган. Мин инде уйладым, алар бөтенесе бессмертный полкка чыгарга данлы дип. Кешесез калган авылның фронттан кайтмаган солдатларын кем искә алыр? Яланкырда яу батырлар исемен саклаучы ялгыз бабай нинди хыял белән көн күрә. Всем мы мечтаем, чтобы вернулись люди. Кукмараны басып алмыйча СССРны яулап булмаячак. Ни өчен Гитлер немецларга киез итеп кидертергә була? Салкын вакытларда разведчиклар бер аяк киеме өстеннән шушы итекләрне киеп куя торган булган. Быелгы чәчүгә киткән чыгым комга аккан су кебек, бер туктаусыз кыздырган кояш, бер тамчы яңгыр төшмәгән кырларда өмет калдымы? Быел 39-нчы сезон эшлим. Мондай хәл беренче тапкыр кабатлана. Ярларыннан качкан елга һәм кешедән өлгер кит балыгы. Атнаның гаҗәеп яңалыклары кадакта. Ишексез атаның төп вакыйгасы бөек җиңү көне. Календарда нинди даталар булуга да карамастан, 9 май гына илебез халкын шул кадәр берләштерә һәм якынайта ала. Әлбәттә, ул безнең бүгенге тапшыруның төп темасы булачак. Аңа күчкән чәйдәгез көн яңалыгыннан башлыйк. Татарстан кырларында быелгы уңышның нигезе салына. Анда һәр төп иген өчен көрәш бара. Күрәсез, исселек башланды. Берничә көн температура гомумән 33 градуска кадәр менәчәк. Яңгыр вә дым юк. Уҗымнарның начар кышлавын сөйләгән идек инде. Уҗым уңышы ул беренче җыеп ала торган. Күпчелек очракта иң сыйфатлы бөртекләр була торган иде. Быел исә алар 200 мең гектарда яраксыз хәлдә. Авыл хуҗалыгы белгечләре бу май аен 2010 елныкы белән чагыштыра башлады. Бу атна дәвамында Рөстәм Миннеханов бер дистә район басуларындагы эш барышы белән танышты. Әйбәт уңышка өмет итеп буламы? Нияз Рахман. Кор астыннан башкалкыткан уҗымнар начар хәлдә, алар инде үсеп китә алмады ди агрономнар. Чистай районында 16500 гектарда чәчелгән көзге культураларның яртысы юкка чыга. Мондый хәлне хәтердәми гомере буе кырда эшләүчеләр. Менә мин быел 39-нчы сезон эшлим. Мондай хәл беренче тапкыр кабатлана. Сәбәп булып кездә осадкаларның, яңгырларның булмавы. Потому что җирдә влага запасы бик аз иде. Без бит инде абысынгел өмет итәбез, чәчеп куя идек. Барыбер яңгырлар була дип. Мондый хәл республиканың күпчелек районнарында югалтуның масштабын инде икенче атна ачыклыйлар. Культуралар безнең 50%-тан күбрәк үлде. 16500 гектар җир аҗымлар чәчелгән иде, шуның 9000 артыграгы үлде, кире пересева иттек. В этом году очень сильное развитие снежной плесени. Бәллә ялгыз йөрми ди безнең халык, кайбер районнарда уҗымнарда авырулар барлыкка килә. Булайыш районы кырлары уҗымны карлы күгәре каплаган. Ул Мамадыш, Сарман һәм Яшелүзән районнарында гына ким дигәндә 50 мең гектарда уҗымны юк иткән иде. Соңгы тапкыр мондый хәлне 2013 елда күзәтәләр. Поле, на котором мы находимся. Без басып торган кырда гына кар калынлыгы быел 80 см иде һәм ул 5 айга якын ятты. Уҗымнар өчен бу чиктән тыш тискәре шартлар. Авыл хуҗалыгы торбагында эшләүчеләр мондай язны күптән хәтерләми, күз үзе куры килә, кышын кар күп булды, яз көне исә көтмәгәндә салкыннар бәрде. Нәтиҗәдә исә салынган зыян 1,5 миллиард сум белән исәпләнелә. Районнардан алынган мәгълүматны авыл хуҗалыгы министрлыгында туплыйлар. Бүгенгә шунысы мәгълүм, уҗымнар инде 150 мең түгел, 200 мең гектарда зарарлана. Хәзер яңадан чәчәләр, һәр 4нче гектарда бу эш башкарылган инде. Республикада 2 майдан республикабызның президенты карары белән гадәттән тыш хәл кабул ителде. Һәм менә без инде бу көннәрдә Мәскәүгә, үзебезнең министрлыкка, федераль министрлыкка документлар әзерләү белән шөгыльләнәбез. Инде үзебезгә күрә өметебез бар. Берникадәр безнең менә бу чыгымнарны, югалтуларны, югалтулар миллиард ярымнан күбрәк дип исәплибез. Шуны бер өлешен федераль министрство безгә кайтарып бирмәсме дип. Быелгы язгы чәчүгә киткән чыгым 25 миллиард сумнан артык 11 миллиарды кайтарырга кирәк булачак кредит акчасы. Шуңа күрә министрлык хәзер чәчелгән һәр гектарны иминиятләштерергә тәкъдим итә. Минсельхоз России более серьезное внимание оказывает на страхование. Быел Россия авыл хуҗалыгы министрлыгы чәчү майданнарын иминиятләштерү мәсьәләсенә зур игътибар бирә. Соңгы елларда аңа игътибар кимәгән иде. Иминиятләштергән очракта да акча алу мөмкин түгел иде бит. Ләкин хәзер законнарга үзгәреш керү нәтиҗәсендә мондый мөмкинлек бар. Атна дәвамында Татарстан басуларында кыр эшләре белән Рөстәм Миннеханов таныша. Ул Лаеш, Сабан, Норлат, Аксубай, Алексеевский, Теләче, Питерәч, Балык Бистәсе районнарында булды. Шамалар
бик күп ярдәм булды менә субсидиялар нигезендә алынды. Без бу вакытта әле бүтән еллар тотына идек кенә чәчәргә. Президент эш темплары белән канәгать, ләкин иркенәерегә ирек бирмәй. Все, что необходимо, техника, топливо, удобрения. Есть, надо сейчас эффективно отработать, потому что от качества, если не полевых работ, во многом будет зависеть результат. Все деньги довели на пассивную. Ну, может, побольше дать. Шәшу Алексеевский районында да югары темпта бара. Бүген аларда эш 73%-ка башкарылган инде. Республика буенча булса иртәнгә 72% иде. Бүгенге секендә хәзер безнең бодай культуралары калып бара инде. И көнбагышта кукуруз. Бу азыкка да и зернога калып бара инде. ВЗП Северная Алексеевский хуҗалыгында чәчүгә узган елга караганда алданрак чыгалар. Бодай, арпа, сулы инде җир куенында, шират башка культураларга. Бенкинге ранний зерновыйлар культураларны без чәчеп бетердек. Хәзерге моментка дәвам итәбез. Кукурузларны чәчүдән барабыз, көнбагышны. Бирсә кадәр Аллаһ бирсә 15 майларга битергә әзер. Лидер районнарга килгәндә ул Тәтеш 91%, Буа 89%, Ознакай 87% майданда чәчелгән. Шулай ук алар артыннан Аксубай, Чүпрәле, Апас, Норлат бара. Эш соңрак башланып, акырынрак барган районнар рәтендә Кама тамагы, Әгерҗи һәм Югары Ыслан, аларда уртача 40% тирәсе майдан чәчелгән. Жаркая, ветреная погода сильно иссушает. Эссе һәм җиләс һава җирнең өске өлешен киптерә. Шуңа күрә көн саен кырларның халатын күзәтеп барырга кирәк. Мин моны хуҗалык рәисләренә һәм агрономнарга ассызыклап әйтәм. Һәр басуна, һәр майданнарны көн саен үтәргә, контрольдә тотарга кирәк. Шәчү финиш сызыгына якынлаша басуларда механизаторлар өчен алдагы атна сабанны төгәләү атнасы булырга тиеш. Чәчеп куеп кына билгеле эш бетми, җәйнең нинди килүенә карап, әлегә игеннәр ындыр табагына кайтканчы зур эш һәм игътибар таләп ителә. Нияз Рахман, Рамзел Гарипов, Рамил Гарифуллин, Андрей Сентальцев һәм Вадим Илларионов. Яңа гасыр каналы. Хәзер атнаның төп темасына кайтыйк. Быел без җиңүнең 74 еллыгын билгеләп үттек. Сугыш ветераннары арабыздан китеп барса да, ул дәһшәтле еллар халкыбыз хәтерендә яши. Тантаналы парад, фотоларга күз салгач, үзәк-үзгеч ташкынны хәтерләткән үлемсез полк. Быел республика буенча аның сафына 377 мең кеше кушылды. Башкаладан башлап кичкенә авылларга кадәр. Менә ул берләштерүче милли идея. Моннан да яхшыракны уйлап табып буламы икән? Әйдәгез, ул көннең төп мизгелләрен яңартыйк. Бер 1945 елда бәйрәм ителгән җиңү көненең рухы һаман да яши кебек. Шул ук хәрби техника, алгы сафта кызыл байрак, инде 74 ел узуына карамастан. Татарстан сугышның беренче көннәрендә Казанда быелгы җиңү парады да үзгә иде. Сәхнә булмау, халыкның беренче тапкыр Кремль калкулыкларын тутырып, парад каравы бәйрәм киңрәк җыйды. Татарстанда бердән-бер исән булган Советлар Союзы герое Борис Кузнецов бәйрәмгә ретро машинада Минтимер Шәймиев белән бергә килде. Парад, хәрби техника, җиңү китергән ИС-3 һәм Т-34 машиналары узганда ветераннарның күзләре яшьләнә. Алар шуларга утырып яуга кузгала. Бу сагышлы бәйрәм. Миллионнар гомерен корбан итеп килгән җиңү икәнен алар представлены ретро-клубом «Высокая гора». Мин барсына да туры килдем инде. Пленидә эләктем, немецларны кулланда эләктем. Андан да дәрер жандырга барганда аннан да качтым. Күңел тула. Миңа 96 яшь. Бәйрәм асылында халкыбызның батырлыгы, сонмас рухы, какшамас ышанышы, ватанга, туган җиренә булган шексез мәхәббәте ята. Соңгы 4 ел эчендә ветераннарыбызның саны 2 тапкырга кимегән. Хәзер алар республикада 38 мең кеше, ә сугышка Татарстаннан барлыгы 700 мең кеше киткән була. Яртысы кире әйләнеп кайтмый.
Туган җиргә кайтмасалар да, кайтканнарның күпчелеге инде бакыйлыкка күчкән булса да, әле алар яши. Күңелләрдә, хатирәләрдә менә шушы үлемсез полк йөреше хәтернең буыннар чылбырының булуын күрсәтә. Минем әти Украинада служить иткән 25 елга менә сугыштан соң кайтты, инде ул яралар белән инвалид булып, аның яраланган плечасы. Полина Дрюка бу безнең Камал театрында соңгы елларда бик зур рольләр уйнаган кеше, сугышта катнашкан, яшь чакта спортсмен булган, Уралдан Мәскәүгә кадәр лыжа белән барган группалар булган. Ул шундый батыр һәм булдыклы кеше. Бу бер милләтнең җиңүе генә түгел, бу уртак җиңү. Совет илендәге милләтләрнең фашизмга каршы көрәшүе. Шуңа үлемсез полкның алгы сафында Казанда төрле милләт дин вәкилләре җыелуы, Равин, Мулла Атакайның бер сафта атлавы символик мәгънәгә ия. Бу мен әтием, бабаем, хезмәт итте Белорусский фронтта. Хәбәрсез югалганмы? Хәбәрсез юк булды, хәбәрсез юк. Изләдегезме? Изләтәбез, һаман изләтәбез. Юк һаман. Вахши сугыш бер гаиләне дә читләтеп узмаган. Менә Татарстан президенты елдагыча ул йөрешне җитәкли. Аның кулында әтисенең абыйсы Галимҗан Миннеханович фотосурәте. Рөстәм Миннеханов йөрешкә улы Искәндәр белән чыкты. Искәндәр исә әнисенең бабасы Борис Сафиуллин портретын тоткан. Янәшәдә генә дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев ул әтисе Шәрип Шәймиевның сурәте белән. Үлемсез полкның тарихы шактый үзенчәлекле. Әлеге идея 2011 елда Томскида туа. Берничә журналист җыелып, җиңүне бәйрәм итүнең яңа алымнарын уйлый. Ветераннар Сирәгәя барган чорда фотода булса да сугыш геройлары күренергә тиеш дип шушы акция турында игълан итәләр. Һәм 2012 елда беренче йөреш уза. Анда 6000 кеше катнаша һәм шуннан шәһәрләргә тарала. Инде бүген үлемсез полкның масштабын гади сүзләр белән генә тасвирларлык түгел. Кремль урамы бер мәл туп-тулы иде. Ул зур бер тарих елгасына үрелде. Бер сафта 169 мең кеше. Үлемсез полкка кушылучылар елдан-ел арта, чөнки тарихи узан әле сүнмәгән. Һәркемнең әйтер сүзе бар. Әти менә Курскида сугышта катнашкан ие, 18 яшьлек малай булып киткән ие армияга. Курскида эләккән нигә, пленга 3 ел концлагерьда немецта. Монда 181 кеше безнең авылдан үлеп калган. Мин инде уйладым, алар бөтенесе бессмертный полкка чыгарга данлы дип. Монда менә минем әтием, әтим менә 45 елда 9 майда язган хаты әтинең. Үлемсез полк дөньяның төрле илләрендә сибелеп яшәүче татарларны да берләштерде. Америка, Европа, Азия, һәр бер континентта меңләгән кеше сугышта катнашкан туганнарының фотосурәтләрен күтәреп атлый. Нурсултан каласының Казак Хиле монументы янында халык иртәдән үк җыелды. Быел аңа 30 меңгә якын кеше кушылган. Өмербек Альпиев бабасының фотосын күтәреп чыга, бу аның сугышка кадәр төшеп өлгергән сурәте. Мой дед, минем бабам Волхов өлкәсендә сугышкан. Сугышның беренче көненнән үк фронтка китә. 1942 елны әсирлеккә алынган. Шул ук елны Германиядә атып үтерелә. Ижау татарларының да күзе яшьләнә. Әтием бу чараны үз күзләре белән күрсә, горурланыр иде ди кызы. Әти сугыш турында сөйләй башласа җылы иде. Шуннан сөйләй алмады. Бүген ул сезнең белән, минем белән әтием шуны күрсәтергә алып чыктым. Бер күрешүдә осрашударда оныта алмам тине. Уфалылар җырлый-җырлый йөрешкә кушылды, ләкин зур шәһәрләр генә түгел, кичкенә авыллар да үлемсез полк сафында. Бу Уралдагы саф татар авылы Акбаш. Биредән фронтка 110 кеше киткән. Шуларның яртысы әйләнеп кайтмый. Минем әтием Шәйхмәтов Газиз 1921 елны туган булган, шушы Акбаш авылында. 18 яшь тулгач 1938 елны Дальний Востокка хезмәткә алына. Җиңүнең мәгънәсе артта. Үлемсез полк берләштерүче милли идея буларак формалаша. Моннан да кечерәкне уйлап табып булмас. Бүген дөньяның төрле урыннарында кайнар нокталар булганда, үлемсез полк менә карагыз, сугыш нинди аяныч нәтиҗәләргә китерергә мөмкин дип дәшә кебек. Фотолардагы япь-яшь йөзләр, алар һәммәсе гомернең асыл чагында өзелгән гомерләр. Миллионлы корбаннар бәрабәренә генә илгә җиңү язы килә. Айза Шаймарданов, Яңа Гасыр каналы. Татарстаннан 700 мең кеше фронтка китә. Яртысы әйләнеп кайтмый. Кайтмаучыларның яртысы билгесез югалучылар исемлегендә. Бу көннәрдә илнең төрле төбәкләрендә истабарлар казу эшләре алып бара. Урман кырларында солдатларның сөякләре, медальон, шәхси әйберләре дистәләп табыла. Алар җир куенында, әмма һаман туганнары белмәгән урыннарда ята.
Без хәзер күрсәтәчәк сюжетның герое һәр фронтовикның аягында була. Аны киеп алар ярты Европаны уза. Немецлар киез итекләрне мөгъҗиза дип йөртә. Ә ул мөгъҗиза Татарстан сталары кулы белән Күкмарада ясала. Башта Күкмараны яулап алырга кирәк. Гитлерның бу сүзләре риваятмы әллә чын барлыкмы? Ни өчен дошман әлеге мөгъҗизаны ясау сырын белергә теләгән? 1941-дән 45 еллар арасында Күкмарадан 1,5 миллион пар итек басып җибәрәләр һәм тагын 6 миллионны төзәтеп фронтка заталар. Яухрыннан кайткан итекләр эчендә нәрсәләргә юлыкканнар? Бөек җиңү тарихына Айгөл Бәдретдинова бөтен дөньяны гаҗәпләндергән аяк киеме аша күз салды. Йомшак һәм зәвыклы вакыты 19 гасыр башында патшабикәләрнең иң яраткан аяк киеме итек була. Бизәкле, чуклы, чәчәкле. Революциягә кадәр Күкмарада фабрика тотучы абыйлы-энеле Комаровлар да, Радыгиннар да, Вавиловлар да яратып кадерләп ясый аларны. Әмма кинәт башланган сугыш итек язмышын тамырдан үзгәртә. Күкмара фабрикасына 429 эшче фронтка китә. Җитештерү сүлпәнәе барлык йөкне үз өстенә хатын-кыз һәм балалар ала. Станок янында 36 сәгать барда фронтка. Заргып көткән солдатларга дип итекләрне эшелоннарга тиеп озаталар. Нәкъ менә шушы тимер юл белән Күкмарадан итекләр фронтка китә һәм янәдән фронттан әйләнеп кайта. Мәскәү белән Себерне тоташтыручы юлның бу өлешен 1916 елда итек фабрикасын тотучы Комаров салдыра. Итекләрне шулай сөенеп каршы алалар, чөнки алар меңләгән солдатның гомерен саклап кала. Кышның чатнама салкыны Сталинград янындагы Ржев читендәге бәрелешләрдә, Ленинград камалышында алыштыргысыз була. Җылы да аякларны снаряд кыйпылчыгыннан да саклый. Посылка белән итек тә килсә, шуннан да кадерле күчтәнәч булмый фронтта. 93 яшен тутырган ветеран Габделвахит Шәмсетдиновка итекне баса да сугышта кияргә дә туры килә. Күпер салдылар, кич чыга башладык. Бер заман немец солдаты килде дә бомба итә башлады. Бомбалар 20-30 метрда гына төшә. Оларның рәхмәтен үзе чәчәп чыгып киттек. Итек җылыта бит. Сарысым, сарами итекне якын досты. Данлыклы бит Күкмара итекләре, бик данлыклы иналар. Кайда гына барса да. Сугышны Күкмара итекләре ярдәмендә җиңдек тә дигән гыйбарә яши бүген. 41-дән 45 еллар арасында монда 1,5 миллион пар итек фронтка китә. 6 миллионны кире кайта. Аларны тегеп, ялгап, янәдән фронтка җибәрәләр. Ул итекнең эшләреннән хәтта менә аякларда чыга иде дип сөйлиләр инде алар. Итекләрне икенче аяк киеме өстеннән дә киеп йөргәннәр. Аеруча салкын вакытларда разведчиклар бер аяк киеме өстеннән шушы итекләрне киеп куя торган булганнар. Гитлерга ошамый бу хәл мөгъҗизалы аяк киемнәрен тегүче фабрика булганын ул әлбәттә ишетеп белгән. Немец солдатлары да әзер булмый бездәге суык кышларга. Илне җиңәр өчен иң беренче Күкмараны басып алырга кирәк дип әйтә Гитлер. Чөнки инде кышлар бик салкын була. Ул безнең кызлар мейсларның шушы җылы Күкмара итекләрен киеп йөргәннәрен күреп, алар инде ул вакытта ботинкалар кигән булалар бит инде. Шуңа күрә шушы җөмләне әйтә дигән легенда яши. Җитештерүне туктатырга ярамый. Кем яңаларын баса, кем искеләрен ямый. Бу катлаулы күп вакытны ала торган хезмәт. Яңа пар басу өчен 2 сәгать мичтә киптерергә генә 1 тәүлек кирәк. Тишек җирләрен тегү, юкарган җирләрен ямау өчен хәтта мөмкинлекләре чиклеләрне җәлеп иткәннәр. Итекләрне фабрикада гына түгел, түбән илләрдә, чормаларда ясаганнар. Илшат Юсупҗановның әбисе дә сугыш вакытында итек баскан. Ул аңа сугыш хатирәләрен сөйләп калдыра. Җан җылысын биреп, чын йөрәкләреннән эшләгәннәр бит инде алар. Фашистлардан үлгәннәрнең аякларынан алып шаккатканнар белән ничек эшләгәннәр бернинди теккән җирдә юк, моның явыштырган җирдә юк дип, шуны теге аякларына киеп, алар да дәвам иткәннәр иде. Шундый нияттә сөйләде инде әби. Лидия Русланова башкарган бу җирне фронтта ишетмәгән солдат калмый. Аның белән без Берлинны яулыйбыз, аның белән дошманнарны тормар итәбез. Чөнки киез итек солдатларыбыз өчен аяк киеме генә түгел, туган як җылысын саклаган ышанычлы калкан була. Күкмара районыннан Айгөл Бәдретдинова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Әби бабайларны искә алу өчен без елда һәйкәлләр янына киләбез. Аларның нинди хәлдә булуы кешелеклелек билгеседер ул. Татарстанда җиңүнең 74 еллыгына дип һәйкәлләр торгызылды. Аларның иң зурысы Казанның Юдино бистәсендәге Дан аллеясы. Мәңгелек уты өчен ялкынны Мәскәүдән алып кайттылар. Аллеядагы сыннар фронт хатлары кебек эшләнә. Аны ачарга Рөстәм Миннеханов килде. Бистә өчен бу урынның әһәмияте зур. Бөек Ватан сугышы елларында Казан тимер юлы аша көненә 800 га якын состав кабул итеп узаталар. Юдино
депосында Қызыл Татарстан броня поезды түзілі. Жеңу күніне деп қойылған тағын бір хайкел Қазанның Жеңу паркында орнашқан ол тыл қызметшенлері истелігіне. 9 май күніне аны президент Рүстем Минниханов қарады һәм мемориалға жеңуге зор үлеш кірткен ұйышма исемлерін язуны yüklеді. Райондар да шетте қалмады. Зәй районының Ақсар ауылында суғыш батырлары хөрмәтенә өр-яңа хайкел ачтылар. Балташ районының Нұрма ауылында да хәлек булганнар истәлегенә обелиск қойылды. Жеңу бәйрәме алдынан безнең редакцияга авыл районнардан хайкелләрнең хәләте турында күп кенә фотолар килде. Авылына кайткан һәркем хайкел янына үз фамилиясын эзли башлый. Шулай итеп, без яу кырыннан әйләнеп кайтмаган туганнарыбызны эзлибез. Кешесез калган авылның фронттан кайтмаган солдатларын кем искә алар? Алар истәлегенә кем хайкел куер? Кама тамагы районыннан чыккан Николай Соловцовка бу сорау гомер буе тынга бирмәй. Бер кешесе дә калмаган туган авылына ул шуның өчен кайтады. 50 ел элек җир йөзеннән юкка чыккан Новосергеевада йорт салып кына калмый, сугышка китеп әйләнеп кайтмаганнар истәлегенә үз куллары белән хайкел куя. Гамәлләре белән үрнәк күрсәтүче искиткеч шәхес белән Гөлназ Сейфетдинова да танышты. Там кладбище у нас. Юк авылның бердән бер яшәүчесен табу авыр булмады. Билендә солдат кайышы, гади киенгән, үзе дә гади, әмма ул зур эшне башлап йөрүче. Юкка чыккан авыл һәм аның кешеләре тарихын барлый. Около 200 домов, раз маленький. Был дед к Фомавому косенку, и это он держал. Мятный завод. Сөйләгәндә елап та ала, гөрләп торган авылдан берни калмаган. Армиядан соң Казанда яшәгән егет олыгайган көнендә таркалган нигез урынында йорт торгыза. Не надо рая, дай родину мою, где плачет Иволга, где стонут глухари. Йөрәктәге хисләрен тимергә чыгып язган. Авылдан чыкканнар кайткалы икән, шушында сөйләшеп утыралар. Ватан дип атаган. Гомумән монда язулар күп. Барысы да уйландыра торган. Әмма бу авылдан үз теләге буенча китмәгән һәм кайта алмаганнар истәлегенә мемориал. Исемнәрен хәтер китапларыннан эзләп табып мәңгеләштерә Николай ага. Кешесез авылга 2 хайкел. Сначала я вон тут он поставил, тут он на уровне деревенского кузнеца сам писал. Беренчесе инде аның авыл тимерчесе дәрәҗәсендә генә эшләнде. Исемнәрне тишеп үзем яздым. Икенчесен ясарга улым булышты. Без килгәндә мемориалны 9 майга яңарта иде ул. Кулда нәрсә бар, барысын да эшкә җигә. Үзе тимерче дә ул, үзе тарихчы да. Авылдашлары кайтып шушында бабаларының фамилияләрен таба, баш ия, аларның да күзләре яшьләнә. Погибли кто? Погибли. Около 100. Монда барлык хәлак булып калучыларның исемнәре 160лап кеше. Минем китабым бар, хәтер дигән. Анда кемнең кайда үлеп калганы язылган, шуннан барладым. Әле барсында фамилиясе дә язылмагандыр бәлки. Узган ел Уралдан кайтканнар, аларның бабаларының исеме табылмады. Алар рухына дуга кылу өчен кырыйдарак махсус урында ясап куйган, ул да үзенчәлекле төрле дин вәкилләре өчен. Ко мне много приезжает людей, и родных много. У меня есть родные и татары, чуваши, и евреи. Монда электр да, газ да юк, әмма хәтер яши. Уңайлыкларга мохтаҗ түгел авыл тарихын саклаучы. Балалары кайтып йөри, умартасы, кәҗәләре, тавыклары бар. Тарихи ватанында үзенчә тормыш кайната. Всем мы мечтаем, чтобы вернулись люди, чтобы не пустовала земля. Минем хыял кешеләр кайтсын, мин шуның өчен яшим. Җир буш тормасын иде. Туган нигез һәрчак хәтердә, һәрчак тарта бит ул, авыр булса да. 79 яшьлек Николай ага шулай тарихны барлап, башкаларга үрнәк булып тора. Авылларны мондый аяныч хәлдә калдырмагыз, сугыштан әйләнеп кайтмаучыларның да рухына дуга кирәк ди. Искә алып туган нигезенә кагылып киткән һәркемгә чын күңелдән шатлана ул. Безгә дә сөенде. Чишмә суы белән сыйлап җибәрде. Вода родниковая, с Каменной горы. Шишмәсе бар, авылы юк. Аны торгызу теләге чынга ашмаста инде мөгаен. Шулай да ерак түгел, җәен кайтып йөрүгә тагын бер йорт салып куйганнар әле үзәнлектә. Камытамагы районыннан Гөлназ Сейфетдинова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Гыйбрәтле вакыйга бу. Хәзер атнаның башка вакыйгаларына кыскача күзәтү. Кадак вакыты. Исәнмесез. Ил башларының маугулары төрле. Кемдер автоузышта җилдерә, кемдер бадминтон суга, кемдер теннис белән мауга иде. Ә менә Төркмәнстан башлыгының хоббие үзгә. Ул үзенең оныгы белән рэп башкара. Курбангулы Бердимөхәммәтовның сәхнәгә беренче генә чыгуы түгел. Шушы көннәрдә ул Ровач кушаматлы аты турында панч бәрде.
Түркменстанда ничектер, Россиядә рэперларның шәшәк аткан чыры. Алар катнашындагы батлларны үзәк каналлар күрсәтмәсә дә, интернетта аларны миллионнар карый. Менә бит яшь электоратка барып җитүнең иң үтемле юлы. Җитәкче карьерасында төрле ил башы төрлечә тамамлый. Кемдер китап язуга керешә, кемдер лекцияләр сөйли башлый. Түркменстан җитәкчесе өчен күңелебез тыныч, эше бар. Шас пою. Казансу һәм Иделдә су кимү турында бу атнаны күп сөйләнелде. Дача сезоны да хәерлесе белән старт алды шушы көннәрдә. Ә бит күп кеше бакчага нәкъ менә су юлы белән бара. Менә югары Ысланга бер теплоход килеп туктаган. Төшегез, җәмәгать, рәхим итегез. Бер очтан су коену сезонында ашырсыз. Ищите, давайте деревяшку тогда хотя бы, чтобы мы прошлись по деревне. Ну вот вы смотрите, вы вот стоите. Канагатьсезлек белдерергә җөрьәт иткән пассажир мондый җавап ишетә: "Без сезгә такси түгел." Причем тут такси-то? Эх, узган кадакта күрсәтелгән Ким Чен Ын ярдәмчеләре җитми монда. Алар берәр басма уйлап табарлар иде. Әгәр инде Идел буйлап чыгарга булгансыз икән, телефоныгызны нык тотыгыз. Монда диңгез дельфиннары юк. Сүземне бу атнада популярлык казанган видеога җайлавым. Селфи төшәргә яратучы кыз суга телефонын төшереп җибәргән. Яры әле акыллы дельфин узып барган янәшәдә. Матурым сиңа SMS килде монда дип, ул телефонны хуҗасына кайтарды. Миңа гына шулай ишетеләме соң, әллә бу чит ил кызлары шатлыктан татарчага күчтеме? Әнекәем диләр бит. Менә тыңлап карагыз әле. Ә монысы Белуха токымлы кит. Аны Норвегия балыкчылары очраткан. Карасалар аркасында ниндидер җиһаз бар. Петербургта эшләнелгән дип язылган. Жанварны шундук шпионлыкта гаеплиләр. Хәзер аның эшен Норвегиянең махсус хезмәтләре өйрәнә. Сез ничектер, ә мин хәзер ширкидән дә шикләнә башладым. Очып йөри мин сиңа әйтим каршында, ә бәлки аның кулында берәр микрокамерадыр. Штирлиц, а вас я попрошу остаться. Бүгенге адымнар тамам, киләсе шимбәдә без яңа атнаның бер кочак вакыйгаларын һәм аларга күзәтү тәкъдим итәрбез. Сау булыгыз.